Көз, түземлек, тизлек һәм етеҙлек. Катнаш алыш спорты менән шөгыльләнүселәрнең барыһы ла шундай сифаттарға ия. Һуңгы йылдарда республикала зур үсеш алган спорт төрө менән 2000дән ашу кеше шөгыльләнә. ММА спорттың сагыштырмаса яшь түрі. Башкортостанда ММА федерацияһы үз эшен 2014 елда башлай. 7 ел эчендә республика райондарында катнаш алыш спорты буенча 20дән ашу клуб асыла. Башкортостанның һәм Рәсәйнең тиҫтәләгән чемпиондары барлыкка килә. Бүгенге көндә бала-чагалар яхшы әзерләнеп киләләр. Олардың бит инде яхшы әзерләнгәнен олардың тренерлары аша күренә. Чөнки тренерларла һәм үзләре бала-чагалар Рәсәй кимәлендә үзләрен күрсәтергә тырышалар. Шуңа елдан-ел уларның профессионал яктан бик яхшы әзерлек бара. 2017 елда Өфөлә тәүге тапкыр катнаш алыш спорты буенча Рәсәй беренчелеге үтте. Ярышка Рәсәйнең 26 төбәгеннән 100дән ашу спортчысы йыелды. Сарала берничә тапкыр дөнья чемпионы Федор Емельяненко катнашкайны. Организация на высшем уровне. Мне все очень понравилось. Как и моим коллегам тоже. Ребята тоже очень порадовали. Радует, что подтягиваются другие регионы. Не только у нас, скажем, Кавказ, но сейчас другие регионы подтягиваются. И очень хорошо выступил Челябинск. Хорошо Башкирская республика выступила. 2019 елда Өфөнең Динамо стадионы нигезендә ММА үзәге үз эшен башланы. Хәрби самбо буенча 2 тапкыр дөнья чемпионы, катнаш алыш спортчысы якташыбыз Венер Галиев урындагы спортчылар өчен осталык дәресләре бирде. Был удивлен очень, когда увидел, конечно, очень шикарный зал. Если бы в наше время были такие залы, может быть, и результаты другие были. А зал просто, тут все есть, что нужно, в принципе. Спортчыларның осталыгы артуы, елдан-ел был спорт түренә яшьләр арасында кызыксыну уянуы каваныслы. Ушу көндәрдә якташыбыз Руслан Яманбаев UFC лигаһында Бильбау яуланы. Время остановки боя минута и 35 секунд второго раунда. Удушающим приемом треугольник одержал победу и стал новым чемпионом Лиги Игл АФС в полулегком весе Руслан Кочевник Яманбаев. Катнаш алыш спортына безнең төбәктә игътибар зур. Югары квалификациялы тренерлар, заманса залдар һәм башка уңайлыктар. Бүген Башкортостандың ММА федерацияһы илдә иң яхшылар рәтендә.